Көпчелек фикер билишүләр Дональд Трампның оттырачагын күрсәтсә дә, ул җиңеп чыкты. Моңарчы бер кайчан да сәяси вазифа билемәгән эшмәкәр Кушма Штатларның 45-нче президенты булып сайланды. Working together, we will begin the urgent task of rebuilding our nation and renewing the American dream. Трамп сайлау көрәшендә Американы яңадан бөек ил итәргә вәгъдә бирде. Ул моңа үзенең эшмәкәрлек тәҗрибәсен сәясәттә куллану аша ирешәчәген белдерде. Трамп бик бай гаиләдә туа. Аның атасы Фред Нью-Йорктагы күчемсез милек базарында зур акчалар казана. Дональд та әтисе юлыннан китә һәм аннан бурычка күп миллионлаган долларлар алып, аларны үз проектларына куллана. Үз әйтүенчә, хәзер аның милке инде миллиардларча долларга җиткән. Аның иң беренче танылган проекты Манхэттенда төзелгән Trump Tower, Трамп манарасы була. Соңрак ул затлы кунакханәләр, казинолар һәм гольф мәйданнары да төзи. Килешү сәнгате һәм кайту сәнгате исемле китапларында ул үзенең кәсепчелек фәлсәфәсен аңлата. Аның әйтүенчә, уңышка ирешүдә беренче адым зур максатлар кую. Well, I wrote it really as a business book, but it's got a lot of personal in it and a lot on relationship. And the business book is how to become successful, how to come back from adversity, how to handle adversity. And I think it's something that really people want to read, as you can see by what you're seeing right now. Бу китаплар бестселлерга әверелде һәм авторның исемен бик күпләргә танытты. Сары матбугат исә аның ничек итеп бер-бер артлы 3 модельгә өйләнүе турында язды. Башта Ивана Зельничкова, аннан Марла Мейплс, өченчесе хәзерге хатыны Милана Кнаус. Трампның туйларында күп кенә Hollywood йолдызлары катнашкан. Үзенең реалити-шоу тапшырулары аша Трамп үзе дә телевидение йолдызына әверелә. Өйрәнчек тапшыруында намзәтләр Трамп ширкәтендә эшләү өчен көрәшә. Әмма аның кулы тигән һәр нәрсә алтынга әйләнә дигән сүз түгел. 1990 еллар башында аның Atlantic Cityдагы һәм Нью-Джерсидагы 3 казиносы белә. 2009 елга аның тагын 3 кәсебе банкротлык игълан итә. Шулай да ул һәр вакыт яңадан аякка баса. 2015 елда Трамп манарасында ул үзенең иң зур максатын игълан итә. Трамп АКШ президенты вазифасы өчен көрәшкә чыгуын белдерә һәм Мексика мигрантлары мәсьәләсен радикаль рәвештә чишү тәкъдиме белән шунда ук матбугат чараларының игътибар үзәгенә эләгә. I would build a great wall, and nobody builds walls better than me, believe me. And I'll build them very inexpensively. I will build a great wall on our southern border, and I will have Mexico pay for that wall. Mark my words. Трампның мондый сүзләре урамнарда ачулы протест чараларына сәбәп була. Ул Мексикалы көчләүчеләр, наркотик сатучылар турында сөйли, документсыз мигрантларны илдән сөрәчәген, яңаларының килүенә киртә куячагын белдерә. Ул шулай ук илне террордан саклау өчен мөселманнарның килүен вакытлыча туктатырга вәгъдә бирә. Әмма соңрак бу вәгъдәсеннән баш тартырга мәҗбүр була. Тик иң зур җанҗал әле соңрак була. Washington Post Трампның хатын-кызлар турында әйткән бик ямьсез сүзләре яздырылган видео чыгара. I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. You just kiss. Алга таба ул хатын-кызларны җинси әгъзаларыннан тотуы турында сөйли. Телевидение дебатларында Трамп бу сүзләрен шомагына юмарга маташты. That was locker room talk. I'm not proud of it. Әмма бераздан берничә хатын Трампның үзләренә рөхсәтсез кагылуы яки үбүе турында белдерә. He put me in an embrace and I tried to push him away. Трамп бу гаепләүләрне кире кага һәм сайлаудан соң аларны мәхкәмәгә бирәчәген белдерә. Сайлау алды көрәше барышында шулай ук аның салым декларациясын күрсәтмәвендә тәнкыйтьлиләр. 1980 еллардан бирле барлык намзәтләр дә салым декларацияләрен күрсәтеп килә иде. Тышкы сәясәткә килгәндә, көндәшләре аны Русия президенты Владимир Путинга мөкиббән булуда гаепли. Трамп Ислам дәүләте исемле сугышчан төркемгә каршы Русия белән альянс төзү мөмкинлеген белдергән иде. I don't know Putin. He said nice things about me. If we got along well, that would be good.
If Russia and the United States got along well and went after ISIS, that would be good. Трамп Клинтон файдасына хәрәмләшүләр булачагын әйткән булса да, сайлауда нәкъ менә ул җиңеп чыкты. Һәм хәзер инде Дональд Трамп илдәге иң югары, дөньядагы иң тәэсирле вазифага керешәчәк.